Рөстәм туган, сиңа китап. Аллаһның рәхмәте булсын. Менә без Мәскәүдән килдек, сезгә зур сәлам, Мәскәү яшьләреннән алып килдек. Мәскәү яшьләр, мусульман яшьләреннән. Безнең бик мусульманство Мәскәүдә, без аның белән бик шөгерләнәбез. Беренче намазга җегетләрне чакырабыз. Без шул ук беренче намазга, без яхшы дуслык безнең башкортлар белән. И менә соңгы менә 5 ел без тюркский народы тоже бар бит, менә тюркский. Сез Мәскәүдә торган кеше беләсез. Аларды белән дә безнең хәзер элемтә яхшы. Аларны да алар белән бер ифтар без үткәрәбез. Безнең тел бер бер. Менә без инде үзебез аны штабны уйлап чыгармадык. Бу Фикрат Ахмедзянович Табеевтан безгә калды. Менә шул, значит, аның эшен инде без хәзер дәвам итәбез. И менә без былтыр чыгардык шундый китап уникальный. Ул теге менә дуслар аның турында сөйли. Бу не как автобиография, мактап, нитеп түгел. Менә шул китапны менә икене сезгә алып килдек без менә. Шундый, значит, этот... Рәхмәт сезгә. И сез әйткән идегез, Табеев сезнең кода да. Кода. А, вот шул менә сезгә ике китап алып килдек, шуны нитергә, значит. И аннан соң без бу чораш турында Мәскәүдә яшьләр белән чораш безнең була. Менә хәзер бит сугыш турында күп жалган сүзләр чыга. Сугышны әллә ничек икенчеләй сөйлиләр. Сугыш турында теге какой-то пропаганда непонятный була. Менә шуңар инде сез, может быть, бер-ике сүз әйтерсез үзгез турында. Сез бит единственный мулла, единственный теге ни инде, сез үзегез турында үзегез сөйләрсез. И шул инде сугыш турында и безнең Мәскәү яшьләренә бер-ике назидание сүз әйтсәгез яхшы булыр иде. Газиз мөселман туганнарым, Мәскәү яшьләре. Мәскәү дигән сүзне мин ишеткәндә ниндер күңелдә гафиллектән уянам. Чөнки Мәскәү ул минем бәгырьнең иң мөкатдәс күзәнәкләре аркылы сугарылган куаныч, сөенеч вә кайгы белән бәйле шәһәр. Мәскәүдә мин хезмәт иттем. Әгәр дә инде беләсегез килсә, Мәскәүдә Ленинград проспектының Белорус вокзалы янында ук хәзерге бар Федеральная академия пограничной службы, академия. Менә ул вакытта ул высшая пограничная школа НКВД дип атала иде. Минем заманда ул 48, 49, 50, 51 елларда шул институтта миңа хезмәт итәргә туры килде һәм шушында укыган вакытта мин яңадан тудым. Ничек яңадан тудым? Сугыш бетте, бөтен газаплар артта калды. Шунда вакытта мин Ямской урамында урта мәктәп бетердем, вечерняя школада. Шунда мине партиягә кандидат итеп кабул итеп, һәм соңыннан инде член партия булдым. Шул сәбәпле ул урында төрле төрле могҗизалар белән һәр вакытта бәйле булдым. 48 елны иң беренче мәртәбә шунда Белорус вокзалының майданында Сталинны күрергә миңа туры килде. Без аңар башта әзерләнмәдек, белмәдек тә. 1 сентябрь 48 ел безне иртән бер нәрсә белмәгән көенчә торгыздылар һәм Белорусский вокзалның майданына отцепление дибез куйдылар. Менә шул вакытта Ждановның җәсәде кайтарылды, Белорусский вокзал бинасы аркылы ул чыгарылды да һәм шул вакытта правительство вәкилләре килде. Берсен дә мин танымыйм ул вакытта, белмим. Карасам, Сталин, Сталин. Ягъни беренче мәртәбә Белорусский вокзал, Белоруссия тимер юлының Белоруссия вокзалы мәйданында беренче мәртәбә Сталинны күрергә туры килде. Мин соңыннан да күрдем. Ләкин бу күрешү бик тә үзенә генә хас хосуста күңелдә калды. Гомернең иң читен, җайсыз, уңайсыз бер минутында, янган чакта каты хәсрәт вә кайгының минутында, диде Тукай. Аның сүзләре белән, шул вакытта мин Мәскәүдә яшәдем. Менә ни Аллаһы Тәбарак вә Тәгаләнең рәхмәте шулкадәр иксез вә чиксез. Карагыз әле. Мәскәүдә яшәгәнгә 70 елдан да артык вакыт үтеп китте. 70 елдан артык вакыт үтеп киткәндә, шушы көннең мөкатдәс иртәсендә Мәскәү кешеләре минем эш урынына килеп, минем белән әңгәмә коралар. Бу тарихи вакыйга минем өчен. Бу Шуның өчен сез әйтәсез ниндидер фикерләр изге, ә әйтә алырмынмы мин аларны, мин белмим. Вә ләкин шуны гына әйтәм. Газиз туганым булсын Мәскәүдә, ул кайда гына тумасын, Мәскәүдәме, әллә Россиянең башка җирендәме, әллә Чутайдамы, безнең авылның исеме Чутай, Чутайдамы, Парагвайдамы, Кытайдамы, Кайда гына кеше тумасын, аның өчен иң газиз нигъмәт гомер. Менә шушы Николай Островский үз вакытында әйтеп калдырды, яшьләргә әйтеп калдырды. Шуның өчен мин аны сезгә рус телендә генә әйтерем дә, бәлкем татарчалаштырым. Нәрсә диде? Самое дорогое для человека это жизнь. И надо прожить ее нужно так, чтобы не было больно, мучительно за бесцельно прожитые годы. И прожив годы, и в годы зрелости, и в глубокой старости, каждый мог сказать самому себе о том, что вся моя жизнь, вся моя философия, вся моя практика была отдана самому прекрасному в мире борьбе за оказание помощи тому, кому сегодня трудно. Карагыз әле, мөхтәрәм җәмәгать мөслимин, Николай Островский э, дин кешесе түгел, вәләкин үзенең иҗатында нинди дини нигъмәтнең истәлеген ачу сәгадәтенә ирешкән. Әйтә бит. Ә бу нәрсә дигән сүз бу? Чын мәгънәсендә тәртипле кеше нинди генә булмасын, ул үзенең тәртиплелеге белән башка кешеләрдән аерылып торып, гомеренең хәерле дәвамында һәр кайсы кешегә ярдәм итсә, исебезгә төшерик, ә моның дингә нинди мөнәсәбәте бар? Пәйгамбәр бик каты җәфалардан соң үлем афаты килеп җиткәндә Мәккәне ташлап Ясрибкә күчте. Шул вакытта ансарлар сорадылар: "Эй Аллаһның Расуле, әйтегез, кем соң ул мөселман?" Ә пәйгамбәр нәрсә диде? Мөселман шул булыр, кем үзенең сүзе, куәте вә хәрәкәте белән бүген авыр хәлдә калган кешегә ярдәм итсә. Бүген авыр хәлдә калган бер кешегә ярдәм итү. Бүген афәткә юлыккан бер төркемгә ярдәм итү. Бүген афәт кайгы хәсрәткә калган кешеләргә ярдәм итү, илгә ярдәм итү, ватанга ярдәм итү мөселман яшьләренең иң мөкатдәс бәгырь аркылы сугарылган изге теләге булып, илгә ярдәм итүдән дә олуг гамәл юк. Репрессия еллары булды, кешеләрне тилмертү еллары булды. Шушы елларда мөселманнар илгә, карагыз әле, Мәскәү турында сөйләшәбез бит. Дошман 30 километр Мәскәүдән көнбатышта. Шул вакытта, шул вакытта нинди могҗиза булды? Гудериан һәм Манштейн танклары красноармейцларның каршылыклары дәрәҗәсендә э, бихисап күпләре ватылдылар. Но шулай булырга карамастан, бихисап күпләре ходовой иде. Ләкин шул вакытта мин инде бу мәсьәләне нидер күләмдә дини төшенчәдән аңлатмак булам. Шул вакытта Җәнабел Хак Субхана ва Тәгаләнең рәхмәте килде. Ә нинди рәхмәте килде? 30 километр Мәскәүдән фашист кяфер. Илнең куәте чамалы. Вә шушы вакытта 45-50 градус салкыннар килеп. Нәрсә булды? Гудерианның һәм Манштейнның танклары кабынмады. Суык. Ә шул вакытта Татарстаннан, Казаннан, Суслонгердан, Востоктан килгән гаскәрләр Москва астына килделәр. Бу сугышларда Татарстаннан безнең үзебезнең авылдан 8 кеше катнашты. Шул вакытында. Шул җөмләдән ни өчен бу минем аерым басым ясап әйтәм? Шул җөмләдә безнең әтиләр Москва астына эләктеләр. Менә әтиләр шушы вакытта алар инде аңлашыла, хәлләре беткән, үзләре ачлар, ярым я, ярым киенгән. Шул вакытта Аллаһ Тәбәрәк вә Тәгаләнең рәхмәте илән суык килеп басты. Һәм Татарстаннан килгән гаскәр, гаскәрләр дип әйтәбез инде, Татарстан мөселманнары килделәр, җәдитләр килде. Менә шул вакытта Москваны Москвага яңадан немецләрнең килергә хәле бетте. Мин инде анда бер әйткәнем бар. Танки Манштейна заглохли, от этого холода фашисты кафиры оглохли дим. Оглохли алар анда. Менә шушы моменттан безнең әти мәрхүмнәр шунда катнаштылар сугышларда. 8 кеше Москва астындагы. Инде ни җөмләсе белән әйтим, бу сугышларда тагы хаклык өчен әйтәм, мактану җөмләсеннән түгел. Юк. Диндер күләмдә шушы сугышларда катнашты катнаштылар. Татарстанның Чутай авылыннан киткән 8 кеше нәкъ шушы вакытында һәм шушы Татарстанның Актаныш районы Әнәк авылыннан килгән Шаһи Шариф абзый катнашты. Шариф. Булар шундый дәһшәтле сугышларда булдылар. Бөтенесен үзләренчә җиңдел, туктаттылар фашистларны һәм Нарафаминск янына барып килде, җиттеләр. Но менә шу Нарафаминск янындагы дәһшәтле сугышларда алар менә безнең 8 кешедән авылдан дүртесе үлде. Шушы сугышта. Москва өчен үлде. Шушы сугышта авыр яраланды Шаһи Шәриф абзый. Әнәк авылы. Бу кем дисәк, безнең газиз беренче президентның әтисе шунда катнашты. Минтимер Шәриповичның әтисе Москва сугышында катнашты һәм бик каты яраланды. Безнең әти Хайрулла абзыйлар, башкалар менә шушы Нарафаминский янәшәсендәге Боровский янәшәсеннән сугышларда катнашып, алар инде үлем хәлендә аларны сугыштан алып чыктылар, ә калганнары шунда дөнья куйдылар. Шуның өчен Москва безнең өчен, татар, минем шәхсән үзем өчен, безнең әтинең язмышы өчен ул нинди дежурный гына әйбер түгел, ул безнең йөрәк бәгырь түреннән чыккан бергәлегебез Москваны саклау өчен. Мине безнең әтинең дә Москва за оборону Москвы дигән медале бар. Минеке дә бар, миңа бирделәр. Мин үзем Москва астында сугышларда катнаша алмадым, чөнки ул вакытта мин малай гына идем әле. Менә шушы вакытларда Москва яшьләргә әйтү үгет нәсихәт, кая гына барсагыз да, Аллаһ Субханаһу Тәгалә нәрсә ди? Мөселман шул булыр кем үзенең сүзе, куәте, хәрәкәте илән башкаларга ярдәм итсә. Ярдәм итү, үз аралый бер кешегә, илгә, дәүләткә ярдәм итү, менә шунда кешеләр сынала. Инде сүз уңаеннан әйтик, бер кешегә ярдәм итү, илгә ярдәм итү, ил өчен үзеңне жәлләмәү, ул дөнья дөнья диннәренең умыртка баганасының сырты. Ярдәм итү. Илгә, ярдәм итү. Бердәмлеккә чакыра ислам дине, бердәмлеккә чакыра христиан дине, православныйны да, католикларны да бергәлеккә чакыра протестант дине өйрәтмәләре. Бердәмлеккә чакыра бөтен диннәр. Менә шушы илнең авырлыгы күз алдын илгә храфәт килгән вакытта, иң авырлыклы вакытта кешеләр сынала. Менә шушы сынауларда без күрдек. Дингә ышанган кешеләрнең дә өлешләре барлыгын. Менә алар безнең әтиләр булды. Инде әти анда безне яраланып, аңын югалтып, алар соңыннан фронтовой полосадан чыгарылып, әти бер кулсыз өйгә кайтты. Әти кайтты, 2 елдан мин сугышка киттем. Сугышка кайчан без киттек? 44 елның көзендә. Ә инде 45 елның январында дәһшәтле сугышларда катнашырга туры килде. Балатон. Балатон ул күл. Ул Венгриядә. Шул Балатон сазлыкларында безне бик каты бомба утларына тоттылар. Братиславаны азат итүдә катнаштылар. Бихисап татар малайлары шунда дөнья куйдылар. Братиславадан соң инде апрель 45 ел, 45 елны Венаны азат итү. Әле без Венаны, без, без, без Венада булмадык. Венаны азат итүдә безнең гаскәрләр катнашты. Менә син бая әйтеп киттең, минем бик тә бәгыремә борчыган бер нәрсә турында. Путин да әйтә бит. Нәрсә ди? Сугыш турында дөреслекне әйтергә вакыт җитте диде. Ә безнең эчке эшләр гаскәрләре турында нәрсәләр сөйлиләр? Казанда гына түгел, бөтен Мәскәүдә дә бар, җирдә дә бар. Ишетәбез. Нәрсә ишетәбез? Сталин приказ биргән, ни шагу назад. Сталинград сугышы, Сталинград сугышында НКВД гаскәрләре катнашты. НКВД гаскәрләре икенче эшелонда булганнар. Сталинның приказы белән беренче эшелонда булган гомум гаскәрләр чигенгәндә НКВД гаскәрләре атып ятканнар. Чигенгәннәрне. Ә бу нәрсә? Бу чип-чи ялган. Бу бәгырьне гафиллектән уятып бәндәне бәндәне борчый торган нәрсә. Булдымы второй эшелон? Булды. Ләкин второй эшелон булды. Эшелон бойцов, красноармейцев внутренних войск. Беренче эшелондагы гомум гаскәрләр инде кафирнең ниенә каршы көчләре беткәндә, аларга каршы күтәрелделәр эчке эшләр гаскәрләре. Ни өчен? Алар подготовленный, алар физик яктан да көчле, икенче яктан алар бөтен методиканы, тактика, стратегия дигән нәрсәләрне бик тә яхшы белүче гаскәрләр иде. Шуның өчен эчке эшләр гаскәрләре атып ятканнар икән дигән сүз ул иң әшәке бозык затларның әшәке фикерләре. Аны кемнәр яза? Шушы ук безнең аерым татар язучылары яза, барсы да түгел. Сугыштан соң 40 ел үткәч туганнар, шушы 40 елда дәвамында үскәннәр һәм төрле реакцион, фанатик затларны тыңлап, шуларны язып яталар. Ул гына түгел, бихисап күп. Шуның өчен эчке эшләр гаскәрләре, карагыз әле, эчке эшләр гаскәрләре кая карамас репрессия турында. Вот репрессияне язалар. Ул НКВД булган, НКВД репрессия елларында бер нәрсәгә дә бер нәрсә дә гаепле булмаган кешеләрне гаепләп ятканнар. Кем яткан? Кем гаепләгән? НКВД гаепләгән. А бу да бик тә зур хата белән сугарылган ялгыш. Нәрсә ялгыш? Сәяси җинаятьләрне милиция алып бармады. Милициянең сәяси җинаятьләргә мөнәсәбәте булмады, чөнки аның төп бурычы уголовный җинаятьчелек белән көрәш иде. Ә НКВД, НКВДны менә шу оптовый алалар да нәрсә чыгаралар китереп, бар җирдә виноват НКВД. Ә НКВДны надан халык күрә только милиционер итеп. Милиционер, белмиләр алар. НКВД бик тә зур катлаулы оешма иде. НКВДның эчтәлегендә, ягъни аның төзелешендә бихисап күп гаскәрләр нинди? Погранич чик гаскәрләре. Ягъни русча әйтсәк, войска пограничной охраны, они тоже НКВД. Так. Милиция, рабоче-крестьянская милиция тоже НКВД составында иде. Никадәр полклар, дивизияләр НКВД составында, железнодорожные войска, войска по охране особо важных объектов промышленности и государства. Даже управление геодезии и картографии НКВДда иде. Буларның сәяси җинаятьләргә бернинди мөнәсәбәте булмады. Ә кемнәрнеке булды? Булды ГПУ, Государственное политическое управление. Вот алар ГПУ гаскәр, ГПУ кешеләре. Но ГПУ кешеләрен генә гаепләү монда дөрес түгел, чөнки алар тоже приказ алдылар. Приказ должен быть выполнен, то есть армиядә хезмәт иткәннәрегез бар. Сүзем нәрсә турында бара? Сүзем не менә шушы раз язасың икән, дөрес яз. Милицияне гаепләмә, милициянең өч тиен көмеш Мәскәүдә булсын, Казанда булсын, Свердлауда булсын, Востокта булсын, өч көн, өч тиендә монда милициянең гаебе юк. Черек күлдә, Казанда Черек күл төрмәсенә җыйганнар ди. Кайда Черек күл төрмәсе монда? Вообще юк ул. Бездә булган ул төрмә Кремль астында. Моннан әле ярты сәгать барырга кирәк анда бездән. Ә Черек күлдә без үзебез утырабыз. Монда бер Черек күлнең төрмәсе булмаган. Монда бер кешеләрне дә милиция репрессияләмәгән һәм булмаган. Шуның өчен бүген милиционерларның шушы НКВД җәберләгәннәр дип сөйләүләре милиционерларның авторитет төшерә. Сүз уңаеннан әйтеп киттек, Искәндәр, менә кара әле. Ни бит инде йөрәк бәгырьгә, мин милиционер булгач, миңа бик больно. Дөресен әйтәм. Татарстанда 3 меңнән артык милиционер Бөек Ватан сугышында турыдан-туры катнашкан. Татарстаннан 7 милиционер Герой Советского Союза. 7 милиционер Советлар Союзы герое. Шул җөмләдән безнең авылда бергә үскән, бер авылда уйнап үскән Абдуллаҗан Галәметдин абзый улы Булатов. Гомер буе Казанда тимер юл милициясендә урын җитәкченең ярдәмчесе булып эшләде. Ул тоже полковник иде. Без аның белән бер авылныкы булгач очраша идек. Без анда полковниклар булып түгел, без анда кем булып очраша идек? Без анда очраша идек бер авылның малайлары булып. Шуның өчен хаклыкны нахактан аера белү мөселманның изге бурычы. Менә бу нахак бәлаләр ягалу, ягылу милиция работникларының на бик тә авыр. Моны без әле бу беренче мәртәбә менә сезгә сөйләү, әле бу ачыкланып, алгы көндә без моны тулысы белән ачарбыз дип мин ышанасым килә. Сугышта катнашкан кешеләр конкрет сугыш эпизодлары бик сөйләшергә, сөйләргә яратмыйлар. Аның сәбәбе бар. Чөнки ул һәрвакытта кан, үлем белән бәйле кыя тауларга тигезләрлек хәлләр. Аерым эпизодлар мин инде Казан монда Казан журналистларына сөйләгәнем бар. Ну, берсен генә әйтеп китим. 1945 ел апрель башы. Без Балатон, Секешфехервар, анда Балатонда Шекишвар дигән шәһәр бар. Шуларны азат итүдә катнаштык. Инде катнаштык, без анда герой булып шулкадәр фашистны үтердек түгел. Атып яттык инде, кая безгә атырга кушалар, шунда атып яттык. Үлгәннәребез үлде, калганнарыбыз калды. Калганнарыбыз калды. Ниһаять, 45 елның апрель аеның башы. Өченче Украин фронты Венаны алырга әзерләнә. Алар белән бергә НКВД батальоннары тоже. Без малайлар белән сөйләшәбез, нәрсәгә әзерләнәбез без? 45 миллиметровый противотанковый пушкалар, аларны чистартабыз, снарядлар, безне командирлар өйрәтә, болай ниткәч нишләрбез, болай ниткәч нишләрбез, монда каушамаска, монда болай итәргә өйрәнеп ятабыз. Малайлар белән сөйләшәбез, татар малайлары. Сагдулла, иптәш малай тоже НКВД малае. Яшьтәш ди, кайчан, мин әйтәм, бер атна булыр әле. Юк, ди. Бер атна булмас, но 3 көн булыр. Венаны алу операциясе, ул секрет бит инде кайчан башланасын. Менә шул көнне шулай сөйләштек. Кич танклар килде, яңа танклар килде. Инде йокларга анда урман, урманда да шул җиргә плащ-палаткаңны җәясең дә, шунда авасың инде. Бер йокы шул. Менә шунда йокларга дип кенә әзерләнеп йөридер. Подъем. Тихо. Подъем. Строится. Әкрен. Не шуметь. Шуннан соң без төзелдек. Безнең батальон, командир батальона майор Сластушинский. Менә аның әйткән сүзләре әле дә менә баш миендә утыра. Товарищи красноармейцы, бойцы мои, мы с вами одолели Карпаты. И Мухарлямов миңа әйтә, яшьтәш ди, син аңлыйсыңмы? Мин әйтәм, аңлыйм. Нәрсә аңлыйсың? Карпатны үттек. Юк ди, хәзер әйтә, бүген безне сугышка кертәләр ди. Мин әйтәм, менә нинди зирәк малай. Образование 7 класс, бөтен нәрсәне аңлый. Бүген сугышка кертәләр ди. Мы с вами прошли Карпаты. Получен приказ командующего Третьим Украинским фронтом, маршала Советского Союза, героя Советского Союза Федора Ивановича Толбухина. Шунда беренче мәртәбә шушы сүзләрне Толбухин икән ишеттек без. И шуннан боевая задача до начала общевойсковых операций батальоном НКВД приказано переправиться через Дунай и на том берегу Дунай, Дунайны кичәргә һәм Дунайның каршы ярында плацдарм, плацдарм дигән сүз ул бер участок дигән сүз. Алырга для того, чтобы обеспечить продвижение общевойсковых частей. Сезгә әзерләнгән көймәләр, һәр көймәдә 45 миллиметровый танкка каршы пушкалар, автомат, бөтен гранаталар, все барысы әзерләнгән. Шушы нан и әйтә башладылар, какая-то рота, какой-то батальон, какая рота, какой взвод, какое отделение. Отделение, отделение младшего сержанта Салихова. Красноармейцы перечислили. Сагдулла да безнең белән 5-6 малай. Яңадан 12 малай башка милләтләрдән. Чуашлар, коми малайлары, урыслар. 18 солдат көймәне төшеп киттек. Командир Гел Сорокин, тихо, не шуметь, у фашистов имеются специальные звукозаписывающие приборы, которые ловят всякий звук. Без көймәләргә утырдык, ишәбез. Тихо, ишәбез, ишәбез. Бөтен көчкә никадәр куәт бар. Менә мин сиңа әйттем бит, кем ул Рөстәм. Рөстәм это человек, обладающий огромной физической духом. Бихисап күп рухи һәм физик яктан көчле кеше дигән сүз. Без дә шулай булырга тырышабыз. Ә үзебез 50 килограмм, 52, 40 килограмм солдатлар. Ишәбез, ишәбез. Но шул кадәр без менә җан тән белән Совет властына бирелгән, Без үләсебезне дә беләбез. Татарлар сугышта мин әйтер идем, мин башка милләтне түбән төшерәсем килми. Татарлар сугышта бик бердәм иде, Рөстәм туган. Без монда Казанда, Татарстанда татар белән татар тарткалаша, фәлән тегән. Ә вот сугышта татар бергәләшә. Бергәләшә. Барыбыз да 17 яшьлек малайлар, 18 яшьлек малайлар бергәләшә. Менә шунда ишәбез, ишәбез. И бер заман Дунайның уртасына җиткән идек, име? Уртасына гына җиткән ике, раз! Секунд эчендә теге ярдан прожекторлар, бөтен средства и безне утка тота башладылар. Ишәбез, ишәбез. Ходайның рәхмәте, ишәбез малайлар белән. Миналар я безнең көймәне үтеп шартлыйлар, я җитеп шартлый, җитмичә шартлыйлар, я янда шартлыйлар, я уңда, я сулда. Ишәбез. Инде ярга бер 15 метр калганбыздыр, 20 метр. Безнең көймәнең башына мина килеп төште. Безнең мина, менә бу инде әйтик, менә бу сезнең китапны ачыйк та, менә бу лодка, лодка эчендә солдатлар, пушка, 45-миллиметровый пушка, шуннан артиллеристлар аталар. Малай тияләр тегендә, үзебез күрәбез, 20-30 метр, ул прямой наводка бит. Менә шул ишкән вакытта көймәнең башына килеп төште мина. Безнең көймә ауды. Бөтен амуниция, пушка, бөтен вооружение Дунай астына китте. Без ауган, капланган көймәнең астыннан чыктык. Карыйбыз, без 18 солдат, икебез юк. Чыккан малайлар көймәнең сыртына ябышты. Ул сыртына ябышты дигән сүз ул, беләсезме, шып-шыма. Көймәнең сыртына ябышып буламы? Була бик тырышсаң. Менә шунда без бармаклар белән, ниләр белән ябышабыз, ул шундый шома. И безне алып бара дулкын. Дулкын алып бара. Андагы сез күрсәгез иде, үлгән солдатлар төбенә төшеп китмәгәннәр, ярдәм сораганнар, спасите, пожалуйста, спасите, умираю. Менә шул вакытта шулай ябышкан киенчә безне дулкын белән көймә алып бара. Көймә алып бара. Малайлар җылыйлар. 17 яшьлек малайлар. Но алай да безне башта менә шундый ел җил өстенә сугыш бара бит индеме, безнең көймәне дулкыннар белән алай күтәрә, үзебез белән бергә. Менә шул төшкән вакытта безне укшыта. Менә бөтен эчтәге агызалар кире чыга икән дип торасың инде. Понимаешь? Шушы бәлаләр, шушы куркыныч афәтләр аркылы барганда инде хәрби зонадан, атышкан зонадан чыктык шикелле. И тагын кеше башына тагын трагедия килеп басты. Те яктан безнең авыл лодкадан башларыбыз гына күренә, кечкенә генә, но яктыртып күрәләр. Тегеннән безгә фашистлар ата. Беләсеңме? Ә бу яктан үзебезнекеләр. Үзебезнекеләр ата, безне фашистлар дип белеп аталар. Менә шул вакытта башланды паника. Татар малайлары, әни җаным, бабай җаным, бахил бул, җылый башладылар. Мин командир отделения, хәлем юк. Сагадулла, мин әйтәм, прекратить панику. Русча да начар әле ул вакытта. И Сагадулла әйтә, кто будет плакать? Кто давать будет парика? Приказ командира не выполнял? Выброшу на Дунай. И тоттырды малай, китереп сукты бер малайның нигенә. Шып булдылар малайлар. Атам ди. Сезгә командир приказ давал, әйтте, ди, паника не давать. Вот. Шушылай иттереп, без шуннан чыктык. Шуннан чыккан идек. Һаман агабыз инде. Шунда аккан вакытта инде безнең язмыш ачык иде. Без барыбыз да Дунай төбенә китәчәк идек. Чөнки настолько безнең көчсез куллар, менә бу бармаклар, бармаклар каткан гына түгел, алар кан белән бергә бүрткән, әллә нәрсә формасында, бөтен тырнаклар, анда кан. Менә шунда не Сәгъдулла әйтә, яшьтәш ди, укы ди, үләбез ди, укы ди. Значит, кеше үлгәндә татарда бит укыйбыз инде, шулай бит, Ясин, шул мескеннең исенә төшкән, укы ди. Ну, мин әйтәм, Сәгъдулла әле генә укыдым бит. Укы ди, укы ди, үләбез ич ди. Мин инде нәрсә, ул вакыттагы дини гыйлем, әлхам, кул Алла, менә шул вакытта, менә шушы өлешен исегездә калдырыгыз. Бөтен сөйләмнең бөтен мәгънәсе шушыга туктый хәзер. Менә шул вакытта мин әлхам, кул Алла беләдер инде, ну беләдер инде берничә кыска сүрә. Кабатлый-кабатлый үзем арып беттем. Шул вакытта исемә төште Коръәндәге бер сүрә. Исемә төшмәде, дөресен әйтим. Машинально күңелгә килде. Ла югайру. Ла отрицание, югайру ярдәм булмас. Ла. Сезгә ярдәм булмас. Коръән аяты бу. Үзегез шушы хәлегезне үзгәрткәнчегә кадәр. Мин эштән генә уйлыйм, нинди инде бу үзегез хәлегезне үзгәрткәнчегә кадәр сезгә ярдәм булмас. Нинди аят бу? Без русча әйткәндә, на Бога надейся, сам не плашай дигән сүз бит инде. Дело утопающих, дело самых утопающих получается. Эштән генә уйлыйм, мине там бер дөрес тәрҗемә итмәгәннәрдер, алай булмас. Ничек итеп без үзебезгә үзебез ярдәм итәбез? Ярдәм итәргә бер хәлебез дә юк. Дип менә шулай уйлаган вакытта машинальне белеп түгел, үземнән үзе шушы поясный ремень була бит солдатның. Поясный ремендә гранаталар башкалар, гранаталар шундай, гранаталарны мин әйтәм, моннан алыйм да ыргытыйм әле, малайларныкын да ыргыттырыйк, барыбер суда инде ул. Менә шул вакытта кулым ременгә килеп тиде. И шунда мин вздрогнул. Беләсезме? Сәгъдуллага әйтәм, Сәгъдулла, ременеңне бошат. Кайсысын? Мин әйтәм, пояснаен, брезентын, брезентовый ремень. Нәрсә? Бушат. Нәрсәгә кирәк ул? Бушат. Ну, бушаттым. Ременеңнең пряжкасын соңгы тишегенә тык. Тыктым. Тыктым ди. Менә бу соңгы тишеге. Тыктым. Менә там ки башыңа. Ник? Ки! Кидем ди. Хәзер менә карагыз әле, җегетләр. Менә шунда, менә шулай бәйле. Бу мин сезгә яулык белән күрсәтәм инде, чөнки башка бавым юк моны күрсәтү өчен. Ә ни өчен күрсәтәм? Монда бик тә зур гыйбрәт самом факте. Ки башыңа. Ул киде. Ул киде. Хәзер кил минем янга, кил әле минем янга. Кил, кил. Син кил. Менә син лодканың шул ягында, вот синең башың миңа тык-тык. Бергә нитәбез. Әйе. Менә хәзер без лодканың сыртына, бит муенда мускул көчле, шушылай иттереп, всем сделать так, как И ул вакытта тере инде бер 14 солдат калгандыр. Бөтен балайлар да кидек шушылай. Элинең сыртына ятабыз. Хәзер безне дулкын күтәрә. Бергә төшәбез. Как марокканский король, понял? Вот, менә менә төшәбез, безне укшыта, ләкин бит дулкын безне юып ала юлкын дулкын ала алмый безне. Без ятабыз менә шушылай. Менә шушылай иттереп. Без Аллаһ Хак Субханаһу ва Тәгаләнең аяти кәлимәсенең се менә шушы безнең исән калуыбызга сәбәп булды. Аңладыгызмы? Исән калуыбызга сәбәп булды. Менә шуннан соң без җан-тән исән калган бөтен малайлар, без исән калдык. Ничек калган әле анда сөйләсәң, арып бетәрсез. Менә шунда без исән калдык, бик күп могҗизалар ниләр үткәч, үзебезнең ческә кайта алдык, безне килеп алдылар. Бөтен сөйләм теленең мәгънәви тәфсире шул. Нинди генә хәлдә калсаң да, син үз хәлеңне уңайлату өчен уңайга уйларга тиеш, ди Алла Раббул Гыйззә Коръән белән. Үз хәлеңне уңайлату сиңа минем аманатым. Әгәр дә шушы аятны килмәгән булса күңелгә, безне анда дулкын чайкап артадыр. Сугыш ул бик хисап гыйбрәтләрдән тора. Татар яшьләре кайда гына дөньяга килсә дә, аның ата-анасы нинди генә телдә сөйләшмәсен, нинди генә океаннарны кичеп кайтмасын, Мәскәүдәме, Уругваймы, Парагваймы, Кытаймы, Кытайны бик матлы бит инде сөйләү. Һәр вакытта үгет нәсихәт бер кеше булу кирәк. Чын мәгънәсендә кеше, мөселман шул булыр, кем сүз куәт хәрәкәт илән авыр хәлдә берсе икенчесенә ярдәм итсә. Гомернең хәерле дәвамында татар мөселман яшьләре, Мәскәү яшьләре, Казан яшьләре, кайда гына яшьләр булмасын, нәсихәт бер. Мөселман бул. Мөселман шул, кем сүз, куәт, хәрәкәт илән берсе икенчесенә ярдәм итсә. Нинди генә милләттән булмасын ярдәм, нинди генә конфессиядә булмасын кеше, аларга ярдәм итү мөселманның бурычы. Шул җөмләдән ил өчен, ватан өчен көрәшү, бер-береңә ярдәм итүнең иң мөкатдәс ноктасы дип әйтер идем. Илне саклау. Һәр вакытта шуның өчен без бит яшибез. Чыккан ачуларны, әгәр дә илнең яшәеше афәттә икән, син яшәгән ватан афәттә икән бүген, бу ватанда сине тилмерткәннәр икән, безне бит тилмертләр, безнең әти гел репрессированный булды. Геройның әтисен насильственно выселили, Абдуллаҗанның. Әйттем бит исемен, Абдуллаҗан, герой Советского Союза булды, тоже милициядә хезмәт итте мәрхүм, үлде инде ул. Кая гына барсак та мөселман булыйк. Кая гына барсак та томана мөселман түгел, ә фикер йөртү мөселманы. Ә фикер йөрткән мөселман ул кадим түгел. Фикер йөрткән мөселман ул җәдид. Ул динне яхшы, ни дәрәҗә яхшы белеп, намазын да берсен калдырмыйча, һәр вакытта Аллаһның Субхана ва Тәгаләнең барлыгына, «Ва ма арсалнака илля рахмата лил галамин». Аның пәйгамбәре Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва салламның хаклыгына иманда булу, ә иман береңә икен ярдәм итү. Мин менә сез тоя да башлагансыз, бер үк сүзне һаман кабатлыйм, күңелдә калсын өчен. Менә шушы береңә икен ярдәм итүдә без Бөек Ватан сугышында җиңдек. Авыр елларда җиңдек. Милләт ара татар милләте инде ул татарларның җәдите, алар бит инде сугышка кадәр динне, фәнне белгән кешеләр. Безнең әти мәрхүмнәр, безнең авылда 98% халык 300 гә 240 йорт бар иде. Шунда яшәгән бөтенесе укый яза һәм диннең нигезләрен, фәннең нигезләрен белә иде. Без сугышка киткәнче белә идек. Безгә мәктәптә өйрәттеләр фән, өйдә өйрәттеләр дин. Ну, мисал өчен, мәктәптә бүген өйрәтте безгә физика предметы. Физика предметыннан бүген өйрәнелгән тема электр тогы. Укытучы безгә әйтә, электр тогы ул ирекле электроннарның үткәргечтәге тәртипләнгән хәрәкәте ди. Шуны әйтә. Икенче дәрес мәктәптә безнең Чутай мәктәбе, Балтач районы, Чутай авылы мәктәбе. Мин ул вакытта уйлый идем, Чутайдан да гыйлем берәр нокта бар микән дөньяда дип. Бөтен гыйлемнәрне безгә укытучылар. Икенче дәрес астрономия. Укытучы сөйли, тема галактика, укытучы нәрсә сөйли? Күктәге бихисап күп йолдызлар, җисемнәр, планеталар. Алар һәрберләре дә һич кайчан да егылмыйлар. Алар берсе дә икенчесенә комачауламыйлар. Һәрберләре дә үз орбиталарында, үз күчәрләрендә әйләнәләр, дип укытучы сөйли. Ә өйгә кайткач, һәрбер әтиләр, әниләр җәдит иде. Ага, бүген нәрсә булды, улым? Бүген физика булды. Нәрсә өйрәндегез? Мин әйтәм, электр тогын өйрәндек. Нәрсә өйрәндегез? Электр тогы ул электроннарның хәрәкәте, дип әйтте абый. Аннары нәрсә? Астрономия булды. Анда күктәге җисемнәрне өйрәндек. Ә бит ул электр тогын булдыручы кем, улым? Әйттем абыең. Мин әйтәм, аны булдыручы юк, әйтмәде. Аны тәртипләгән хәрәкәткә салучы әйттем абыең. Юк, бездә абый диләр, апай диләр. Ни өчен без әтигә әйткән идек? Нишләп әти исемнәре, отчестволары белән эндәшми? Алай эндәшмә, улым, апай дип әйт. Ә мин әйтәм, ник апай? Апай русчадан родной дидер. Карагыз әле, родной. Шуның өчен укытучыга мөхәббәт бездә. Аны сүз белән сөйләрлек түгел иде. Менә шулай өйрәтәләр. Кем тәртипләнгән хәрәкәткә салган? Синме, Абдрахман? Синме, Иван? Синме, Авраам? Юк. Менә аларны тәртип булдыручы, тәртипләнгән хәрәкәткә салучы бөек кеше Аллаһ Тәгалә диде. Менә шушылай иттереп безнең яшьтән авылда динне вә фәнне бергәлектә өйрәттеләр. Бу юнәлеш безнең Россия шартында, монда без дөресен әйтергә кирәк, Москва шартында җәдитчелек бик тә көчле булды. Бигрәк тә Касыйм ханлыгында, ие, Фикрәт Әхмәтҗанов туган якларда, аның башында бит Исмәгыйл хәзрәт Яспралы торды. Җәдитчелекнең иң олуг әдипләренең берсе Касыймнан, ягъни менә китабын китердегез, Фикрәт Әхмәтҗановның авылыннан ерак түгел. Кстати, Касыймда да Чутай дигән авыл бар. Безнең авылда Чутай Касыйм. Менә нидән укыдым мин әле бу көннәрдә генә. Мөселман булыйк. Менә бөтен сүзебезне катлаулысын мин җыеп бер җөмлә белән әйткәндә, бер кешегә җайсыз икән, ярдәм ит. Менә алмый икән автобуска, ярдәм ит, кулыннан тот. Кулыннан төшеп киткән икән, синең таяну таягың. Бөгелеп алып бир, култык астыңнан нит. Ярдәм ит олы кешегә. Мәскәүдә анда бит бик тә тыгын. Эскалатордан төшкәндә, менгәндә инвалидлар өчен бик авыр. Шуларга ярдәм ит, кайсын култык астыннан тотмайдан ит. Әйтергә, абзый, сиңа ярдәм кирәкмиме, фәлән төгән. Ярдәм ит. Мөселман шул булыр, кем сүз куәт хәрәкәт илән берсе икенчесенә ярдәм итсә. Бу пәйгамбәр сүзе. Шуның өчен мин булсын Мәскәү татары яше, булсын Ярославль татары яше, әллә булмаса Кострома, әллә булмаса нинди генә яшь булмасын, син мөселман икән, татар икәнсең, ярдәм ит. Руска нинди генә милләт, Аллаһ Тәгалә хозурында һәр кеше дә тигез. Безгә тигезлекнең нигезендә ята. Менә бусын без нитеп әйтик инде, йомгаклап әйтик. Тигезлекнең нигезендә ята бер тәгълимат. Ул дини тәгълимат. Безне берләштерүче бөек куәт, кеше галәмнәрне, мәхлукатны юктан бар кылган Аллаһ Табарак ва Тәгаләнең берлеге. Алла һәр милләтнең үзенең Алласы юк. Мөселман булган Абдрахманның үзенә генә хас Алласы юк. Христиан динен тоткан Иванның үзенә генә хас Бог дип аталган куәт көче юк. Иуди динен тоткан еврейның үзенә генә хас Яхвесе юк. Чөнки ул бөек куәт көче мөселманнарда Аллаһ Хак Субханаху Тәгалә, христианнарда ул Господь Бог, ә еврейләрдә Яхве. Ул төрле диннәрдә төрлечә аңлатылса да, ул бер. Ягъни без барыбыз да без бер Алланың хәерле дәвамчылары. Алланың рәхмәте белән рус та туа, татар да туа. Бу бер. Икенче дин үзе. Эй Адам, мин сине иман әһеле итеп дөньяга китердем, ата-анага аманат кылдым, ди Аллаһ Раббул Гыйззә. Менә бу насихат дип әйтеп, әйтеп була моны. Ата-анага аманат кылдым. Фәрештәләремне җибәрдем. Пәйгамбәрләремне күндердем, диде дә, мин син мөселман булсын өчен, чын мәгънәсендә хакны нахактан аера белсен өчен, мин сине мин сиңа изге китапларымны иңдердем. Ә нәрсә иңдерде? Башка диндә торган кешеләргә, шул җөмләдән и мөселманнарга Тәүратны иңдерде. Ә Тәүрат Ветхий Завет. Ветхий Завет ул Җәнабул Хак Субхана ва Тәгаләнең рәхмәте илән Җабраил фәрештә аркылы Муса галәйһиссәламгә, ягъни Моисейгә иңдерелде. Ә христианнарга нәрсә? Христианнарга Аллаһ Субхана ва Тәгалә Җабраил фәрештә аркылы яңа гаһеднамәне ягъни Новый Заветны иңдерде. Бу китаплар Коръәнгә кадәр иңгән китапларның җыелма исеме Библия. Библиянең беренче чыганагы Үзгәртмәләр керттеләр анда. Беренче чыганагы, мин моны басым ясап әйтәм, бөтен милләтләргә, диннәргә бер. Алай булгач, барлык милләтләргә, диннәргә Алла бер. Фәрештәләр бер, русларда Гавриил, бездә Җабраил. Барлык милләтләргә, диннәргә пәйгамбәрләр бер. Беренче пәйгамбәр Адам башка милләтләрдә дә, бездә дә. Авраам, безнеңчә Ибраһим. Соломон, аларча Сөләйман, безнеңчә Сөләйман галәйһиссәлам. Иисус, аларча Иисус, безнеңчә Иса. Ягъни мөселманнарга Мухаммад ибн Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, ягъни барлык милләтләр, диннәр өчен пәйгамбәрләр, Алла, изге китаплар бер икән, ул очракта бер нәтиҗә ясыйбыз. Нинди нәтиҗә ясыйбыз? Ясыйбыз. Нинди генә булмасын милләт ара каршылыклар, нинди генә дини каршылыклар булмасын, безне берләштерүче бөек куәт кеше Аллаһ Хак Субхана ва Тәгалә ва аның өйрәтүләре. Алай булгач, татар белән рус каршылыгы бу абсурд. Мөселман белән христиан диненең каршылыгы абсурд. Безнең аерма фәкать кайда? Испал дини йолаларны үтәү генә. Руслар вафат булса, гробка салып, үгергә иңдерәләр, ә без инде матур итеп юып, аны аны кәфенләп ләхеткә куябыз. Шунда аерма безнең. Ә дини өйрәтүләрнең нигезләре бөтен халыклар өчен бер икән, ул вакытта Чеченская война, Афганская война, по сути своей есть противобожественные деяния. Шуның өчен милләт ара каршылыкларны бетерү юлы бер генә. Ул да булса дин вә фән бергәлеге. Диннең фәннең бергәлеген кешеләргә сөйләү бик тә авыр мәсьәлә буларак, аңа мисаллар китерергә кирәк. Мисаллар китерергә Платон, Исаак Ньютон, Фараби, Әбүгали Сина, Олугбек, бу мөселман галимнәре. Ә соңыннан Альберт Эйнштейн, Александр Пушкин. Александр Пушкин һәм буларның иҗатларын белдерү, менә ул минем, бу мин сөйләгәннәр алар китапта, мин аны сезгә күрсәтәм. Менә шушы китапның 40 битендә, име, дөнья галимнәренең исламга карата мөнәсәбәте дигән бүлек бер биттә, ул 40 биттә, име, менә шушы 40 биттәге бөтен хаклыкларны кешегә җиткерә алса, кеше, менә анда язылган, выдающийся мыслитель об исламе Мухаммаде. Беләсезме нәрсә? Пушкинга тукталып калдык. Мәктәптә әти әйтә, бүген нәрсә булды? Әдәбияттан нәрсә булды? Пушкин булды. Пушкинның нәрсә өйрәндегез? Во глубине сибирский руд хранит долгий терпенья өйрәндек. А, әйбәт, әйбәт. А Пушкинның менә бусын әйттеме апаегыз? Он, Аллах милосерд, он Мухаммаду открыл сияющий Коран, да притечем мы ко свету, да падется шейтубан. Ансы нәрсә була әти? Ансы татарча улым болай була, без начар беләбез бит русча. Татарча болай булды. Аллаһ Тәгалә ул шәфкатьле, ул Мөхәммәдкә ачты балкып торган Коръән, агымсудай юнәлик без изгелеккә вә күзләрдән качсын томан, ди. Он, Аллах милосерд, он Мухаммаду открыл сияющий Коран, да притечем мы ко свету, да падется сей туман. Менә шушы диннең, фәннең бергәлеген аңлаган Пушкин, ә нәрсә ди? Ярар, ә нәрсә дигән алай булгач, кайсын алыйк? Карл Маркс нәрсә дигән? Выдающие личности об исламе. Нәрсә ди? Русчасын әйтәбез. Мухаммад ранее всех распознал заблуждение идолопоклонников. И не страша смерти, стал призывать идолопоклонников к единобожию, поэтому была бы несправедливо причислять Мухаммада как великий личность цивилизации, ибо Мухаммад есть кто? Пророк, посланник небес на планете Земля. Шаккатарлык бит. Избранные письма Карла Маркса источнигы бар. Шулай булгач, әйтте Карл Маркс, ну, бездә инде русларда Пушкин, еврейләрдә Карл Маркс. Ә нидә? Татарда кем? Читтәге бик күп өязда күп авыллар яктыра. Чөнки алар башында дин белән фән тора. Ди кем? Газиз Тукай. Гёте. Руста Александр Сергеевич, татарда Тукай, еврейда Карл Маркс, а Гёте немец. Если ислам означает покорность Богу, сказал Гёте, то мы родились, живем, умрем в исламе. Не кто-нибудь, а Гёте это. А нәрсә компартия французский Рожегороди? Нәрсә ди? Не Рожегороди. Букай это, Букай это. Нәрсә ди? Для того, чтобы понимать суть ислама, надо иметь энциклопедические познания в области науки, и только тот достигает этой цели, кто, не страшась трудностей, карабкается по ее каменистым тропам. Тагын мин Карл Маркс кайттым инде. Озын сүзнең кыскасы, дөнья галимнәре, американ. Мин ярты ел Америкада торып кайттым, менә шушы китапны язу өчен. Ярты ел. Ул атала «Религия, наука, основа мировых религиозных и светских культур». Бу китап чыкты. Китапны укыгач, бөтен татар шаккатты. Бу бер. Икенче, «Как достать книгу?» 2000 бастырган идем, 1500 фәкыйрьләргә өләштем, бесплатно. 1500-ны. Вот. Мин менә дин эшендә эшлим, 20 ел, 20 елның хәерле дәвамында мәчеттә бер генә җирдән, дәүләттән бер генә җирдән дә булса хезмәт хакы алганым юк. Мин эшлим на общественных началах. Һәр көн иртәдән 8-дә килеп, кичке 6-да кайтып китәм. А живу за счет пенсии. Потому что садака җыю, башкалар исламның ул җәдид тәгълиматына туры килми.